Рәнҗетмәгез газиз әнкәйләрне, әрнетмәгез, сәбәп тапмагыз. Әнкәйләрнең нечкә күңелләрен күз карасы кебек саклагыз. Беребез дә мәңгелеккә түгел. Ананың да җаны бер тына. Әнкәйләрне ялгыз калдырмагыз. Тапшырмагыз картлар йортына. Җырлы-моңлы булган әнкәйләрне сыйдырмаган газиз йортыгыз. Әнкәйләрне бер үк рәнҗетмәгез. Ана каргышыннан куркыгыз. Елатмагыз газиз әнкәйләрне, күз яшьләре безгә төшмәсен. Әнкәйләрнең ачык күз яшьләре ләгънәт булып төшсә, нишләрсез? Әнкәйләр ул бәлки кичерер дә, Ходай гына ләкин кичермәс. Әнкәйләрнең дуасыннан башка авыр юллар җиңел кичелмәс. Газиз әнкәйләр дип җан атыгыз, газиз әнкәйләр дип яныгыз. Әнкәйләрне бер үк ташламагыз. Ишегездә булса җаныгыз. Әнкәйләргә тавыш күтәрмәгез. Һәм күтәрелмәсен сезнең кулыгыз. Әнә сездән гыйбрәт алып тора яныгыздагы кызың, улыгыз. Онытмагыз газиз әнкәйләрне. Әгәр дә сез кеше икәнсез, онытмагыз газиз әнкәйләрне. Онытсагыз, гомергә бер рәхәт күрмәссез.